Исәнмесез, хөрмәтле дусларым. Сезнең өчен бүген мин Лилия Зайнуллина вокал буенча 3нче дәресне уздырам. Безнең татар халык җырларыбыз пентатоникада җырлана. Ул 5 нотадан тора. Тыңлап карагыз, мин сезгә җырлап күрсәтәм. Ә хәзер әйдәгез бергә җырлыйбыз. Әзерләндек? Бастык, башладык. Рәхмәт. Ә хәзер инде әйдәгез ачык авыз белән җырлыйбыз. Әзерләндек? Башладык. Тыңлагыз. Ә хәзер әйдәгез бергә. Әзерләндек? Башладык. Рәхмәт. Ә хәзер бу пентатониканы менә болай җырлыйбыз. Әйдәгез бергә. Рәхмәт. Ә хәзер инде әйдәгез ачык авыз белән җырлап карыйбыз. Әзерләндек? Башлыйбыз.
пентатониканы менә былай җырлыйбыз. Әзерләдек? Әйдәгез бергә. Рәхмәт, хөрмәтле дусларым. Бүгенге дәресебез тамам. Бик зур рәхмәт сезгә. Сау булыгыз.